Hayırlı kеш эфирде аңлықлар, студияда Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Ғаділлік соғында қызметті. Прокуратура қызметкерлері хүнәри бейремлерін белгілеп өтті. Балалар театр ойыны район көлемі жады бәйгенің нәтижелері иғлан етілді. 1-2-3 бізде көмек күш. Районыбыз егет қызлары спортта күш сынаша. Қазірәлге һәм башқа вақиғалар хақында тулырақ. 12 ғинвар прокуратура қызметкерлері күні. Россия прокуратурасы 1722 жылда Петр I бұйрығы негізінде түзілі. Петр I прокуратура қызметкерлері алдына ішті тәртип болмау, ғаділсіздік, ришвәтшілік һәм законсызлық арқасында туған яуызлықны юг ету яки кеміту бұрышын қоя. 1802 жылда прокуратура институты янәден түзілген юстиция министрлігінің бірлішін әйләні. Хынари бейремлері оңайынан район прокуратурасы шенлігі турында сюжет әзірләді. Быйыл прокуратура системасында хезмәт куючылар Россия прокуратурасының 302 еллыгын билгеләп үтә. Прокуратура хезмәткәрләре дәүләтнең һәм җәмгыятьнең генә түгел, аерым кешеләрнең дә хукукларын, иреген саклауга юнәлтелгән эшчәнлеген алып бара. В 2023 году прокуратура района обратила 152 гражданина. Это количество жалоб, конечно, у нас увеличилось по сравнению с прошлым годом. Если бы, конечно, было в прошлом году 115, то в этом году 152, то есть почти на 50, на 40 чем-то процентов. Прокуратурага бик еш кына хукуклары һәм мәнфәгатьләре бузылган гражданнар ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Узган ел мөрәҗәгатьләрнең күбесе гражданнарның хукукларын, хезмәткә хукукны яклау һәм торак мәсьәләләренә бәйле булган. Ну, в основном обращаются жители района, то есть разных возрастов, есть и пенсионеры, и среднего возраста, и, конечно же, и иногородние, потому что у нас в настоящее время есть возможность обратиться в прокуратуру не только с письменным заявлением с личного приема, а также возможно и направление через электронную почту. Прокуратурада хезмәт куйган кеше иң беренче чиратта намуслы булырга тиеш. Һәр гариза игътибар үзәгендә. Узган ел район прокуратурасы тарафыннан 385 хукук бузу очрагы ачыкланган. Прокуратура района, все у нас сотрудники опытные, и вот каждое поступившее обращение рассматривается тщательно, обширно, не только конкретные вопросы, а именно вот еще, что побудило, системно анализируется, с чем такие жалобы к нам поступают. И поэтому уже по результатам рассмотрения указанных обращений принимается весь комплекс мер в целях устранения данных нарушений и недопущения их впредь. Хукук бузуларны һәм җинаятьләрне тикшерү генә түгел, закон бузу ачыкланган һәм суд эшендә гаделсезлек очраклары килеп чыккан очракта прокуратура гражданнарның конституцион хукукларын яклауны үзенең төп бурычы итеп куя. Прокурорларның суд утырышында катнашуы гадел хөкем чыгаруда ярдәм итә. Узган ел район прокуратурасы 19 гражданлык эшен карауда катнашкан. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөсем телевидениесе. Хәзер бәйрәм ялларында үткән чаралар турында. Бәйрәм уңаеннан Мөслим авылында ярминкә оештырылды. Ярминкәдә шәхси эшмәкәрләр, крестьян фермер хуҗалыклары үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итте. Ярминкәгә бәйрәм төсе биреп, кыш бабайлар парады оештырылды. Үзешчәннәр дәртле җырларын башкарды. Мөслимдә узган яңа ел алды ярминкәсендә сатучылар да, сатып алучылар да әллә ни күп булды дип әйтеп булмый. Тик шулай да ярминкәгә килүчеләргә үзләренә ошаган товарларны шактый кулай бәягә сатып алу мөмкинлеге тудырылган иде. Мөслимдә ул бәйрәмнәр үткәрү буенча бер брендка әйләнде. Татарстан каналларындагы карап торабыз, әле казымәсе, әле башка төрле чаралар. Читтә яшәүче безнең якташлар да, читтәгеләр дә мөслимнәрне шул кадәр матур бәйрәмнәр үткәрүне сөйләп гурланып торалар. Bütün нәрсә бар. Ялың нитли, bütün әйбәтләр алырга була. Без бу әйбәтләр алдык, инде бер алып кайтарып, кайтарып инде бер Ирак шәһәрләрдән килгән эшмәкәрләр балык, итек, пималар, кокланган ит, козылык тәкъдим итте. Үзебезнең җирлектә үстерелгән кышкырт продукциясына ярминкәдә ихтыяҗ зурдан булды. Менә мин сөйне бирим, минем туган көнгә ярминкә оештырылган дип. Бу минем туган көн өчен генә түгел, менә бөтен мөселман халкы өчен матур ярминкәләр оештырыла. Менә бик күп кирәкле әйберләрне алып кайтып китәбез, бәйрәм итәбез, рәхәтләнеп. Bütün konsertler менә бик батыр бара, шундый күңелле, тантаналы көн. Bütün әйберне алырга була, менә үрдәкләр, яңа елга коптит ителгәннәр, свежийлары бар. Бик матур, бик ошады.
Мында енді қазір біз шығамыз. Бір ярмарканы да қалдырғанымыз жоқ. Ярмарка бек бай. Енді қот іздеп шықтым. Қазаларға дейіп. Не жоқ енді burada yok. Ярминкені қыш бабайлар һәм қор қызлары парады бизәде. Елда бәйрәм алды ярминкәсе театральләштірілген томаша белән оралаштырылып алып барыла. Быелгысы да искәрмә булмады. Бәйрәмнәрдә ярминкәләр оештыру күптәннән традиция, теләгән кешегә барай бердә бар сатып алырга. Һәм артык кыйммәткә түгел. Ярминкәләрне без бик яратып йөрибез. Гел әйбер алырга гына димәгән, без үзебезне күрсәтергә дә, кешеләрне күрергә, кешеләрне аралашырга чыгабыз. Бик матур ярминкәләр оештырылган. Бик матур бәйрәм бара. Һәр вакытта шат күңелле булыгыз. Савыннарыгыз мул булсын. Күпләребез тыныч булсын. Бәхет шатлыклар сезгә яңа ел белән. Кыш бабайлар һәм қор қызлары ярминкәдә катнашучылар белән татарча биюләр биеде. Бу көнне халыкка авыл хуҗалыгы продукциясе, ит, бал, кыш корт түшкәләре дә мулдан тәкъдим ителде. Матур концерт программасы ярминкәдән халык канәгать калды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Туган телне саклауда, милли мәдәниятне үстерүдә театр сәнгате зур роль уйный. Район мәдәният бүлеге ел сайын балалар үзешчән театр коллективлары арасында конкурс игълан итә. Аның максаты балаларны театр сәнгатенә тарту, сәнгатьле сөйләмгә өйрәтү, сәхнәгә мәхәббәт тәрбияләү. Театр балаларга район бәйгесендә 20дән артык авыл клубы һәм мәдәният йорты катнашты. Иң яхшы дип танылган театр коллективлары район мәдәният йортында чыгыш ясады. Конкурстан безнең репортаж. Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында 4-5 гыйнвар көннәрендә жюри тарафыннан иң яхшылар дип табылган 7 коллектив чыгыш ясады. Нәни тамашачыларга алар төрледән төрле әкият тамашалар тәкъдим иттеләр. Елда балалар театр коллективлары арасында конкурс оештырыла. Быелгысы инде театр балаларга дип атала иде. Һәм конкурс кысаларында безнең иң яхшы чыгыш ясаган коллективлар, алар инде район мәдәният йортында үзләренең әсәрләрен сәхнәләштерү мөмкинлекләре алалар. Елдан-ел балаларның таланты үсү, сәхнәне яратулары, үз рольләрен шуның кадәр матур иттереп башкарулары безне сыкландыра. Балаларның чыгышларын карарга өлкәннәр, әти-әниләр дә килгән иде. Кызым шул бик беренче класстан инде менә укырга килүдән шул спектакльләрдә, концертларда катнаша, бик яратып катнаша. Вот менә кызымның ничек выступать иткәнен менә карыйсы килеп менә килдем. Иске Вәрәш мәдәният йорты директоры Айгөл Ганиева җитәкчелек иткән Асыл яр театры җиңүчеләренең берсе. Biz үзебезнең Иске Вәрәш мәдәният йортында эшләп килүче Асыл яр балалар театр коллективы белән инде 2нче ел рәттән әлеге фестивальдә, театр фестивалендә катнашабыз. Тәрбияви тематик дигән номинациядә җиңү яуладык. Быелгы спектаклебез Су әбисе нигә елый дип аталган иде. Кадрия Мустафинныкка. Яңа Карамалы авылы мәдәният йорты Кояшкай балалар театры белән Шалкан әкиятен сәхнәләштергән. Бу әкиятне инде без куяр өчен бик узак әзерләндек. Чөнки безнең коллективта авылдагы балалар гына түгел, авылдан читтә яшәүче, авылга кайтып әбиләренә кунакка кайтучы балаларны да җәлеп иттек. Һәм бергәләшеп менә бик матур Шалкан әкияте тудырдык. 2 көн дәвам иткән тамашада Крәш-Шуран, Мәлләтамак, Яңаусы, Баланлы, Иске Вәрәш, Яңа Карамалы, Михайловка авылы мәдәният йорты балалар театрлары төрле номинацияларда җиңүгә ирештеләр. Аларга мәдәният бүлеге дипломнар һәм тамчы йөзү бассейнына сертификатлар тапшырды. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Раштуа православие динендәгеләр өчен зур бәйрәм. Рус-Шуган ауылында Раштуаны зурлап билгеләп үтәләр. Бәйрәм 6 гыйнвар кичендә Ширкәүдә служба белән башлана. 7 гыйнварда балалар өчен Раштуа чыршысы бәйрәм оештырыла. Бәйрәмнән Лилия Шәймиева репортажы. 7 гыйнвар көнне балалар өчен Раштуа чыршысы бәйрәме үткәрелде. Тантаналы чарада район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты һәм бәйрәмгә җыелган балаларга җылы теләкләрен җиткерде. Авыл җирлегендә Раштуа чыршысына җыелу матур традиция буларак 2008 елдан бирле оештырыла. Район мәдәният йорты быел да балаларның шат авазларыннан гөрләп торды. Это Рождество праздник веселый, богатый. Ждем ребятишек, отмечаем весело. Хочу поздравить уважаемых односельчан с праздником, с Рождеством Христовым. Хочу пожелать всем в этот день тепла, любви и благополучия.
Ел сайын Раштуага балаларын, оныкларын алып шушы авылда туып үскән. Туган нигезләре шушы җирлектә булган авылдашлар кайта. Быел бәйрәм бүләкләре 200дән артык балага тапшырылды. Тәмле күчтәнәч пакетларын алуда авыл халкы ярдәм күрсәткән. Первые 2 года мы отмечали его при храме. Первые года собиралось 25-40 детей. В общем, столько мы делали подарков для детей. А на сегодняшний день у нас уже насчитывается более 200 детей. Очень нравится детям рождественская елка. Играют, поют, веселятся. Рождество – это самый светлый, загадочный православный праздник. Его ждут как и взрослые, так и дети, а особенно дети. В нашем сельском доме культуры проходит сначала театрализованное представление, а затем дети получают каждый подарки. Әлеге көн табигатьнең кояш торгынлыгыннан чыгып, елның җәйгә таба авышуына туры килә. Шора җыр биюләр балаларның сәхнәләштергән күренешләре белән үрелеп барды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мәдәният темасын дәвам итәбез. Мөслим туган якны өйрәнү музейында 7 экспозиция зал эшли. Биредә төбәкнең табигаты һәм археологиясе, этнографиясе белән танышырга, совет чорына, Бөек Ватан сугышы һәм районыбызның бүгенге казанышларына караган экспонатларны күрергә була. Даими эшләүче күргәзмәләр залында якташларыбыз иҗатта аларның хезмәт батырлыгы, шаһитлары булган кызыклы материалларны өйрәнергә мөмкинлек бар. Музей фонды бүген дә тулыланамы? Музейга нинди предметлар китерергә була? Шул хакта Гөлназ Җәлилова әзерләгән материалда. Туган якны өйрәнү музее 1989 елда Мөслим урта мәктәбенең Нурдидә Галиева җитәкләгән Туган як музей фонды нигезендә оештырыла. Районыбыз тарихын торгызырлык кыйммәткә ия булган экспонатларны бер урынга туплау эше шул еллардан бирле бертөкләп башкарыла. Быел да биредә шактый гына саклау берәмлеге җыелган. Күбрәк совет чорына караган, инде безгә яраклашып барган совет чорына караган экспонатлар бик күп өстәлде. Менә мәсәлән, бик кызыклы 50-60 елларга караган шырпа каплары, шейләр, әле менә шушындый олимпийский мишка төшкән шейнүк тапшырылды. Бүгенге көнгә музей фондында 11 меңнән артык саклау берәмлеге исәпләнә. Быел фонд сирәк очрый торган граммофон, патефоннар, пластинкалар коллекциясе белән дә баеган. Экспозицияны без ясадык, тулыландырдык инде, менә шушы проектлар белән, патефоннар белән. Бу патефоннарны балаларга эшләтеп күрсәтәбез, музыкалар тыңлыйбыз, балалар бик кызыксынып карыйлар, кызыксынып тыңлыйлар. Иң беренче проигрыватель бик зур кызыксыну уятты балаларда. Да әкиятләр, борынгы пластинкалар, илеке пластинкалар, Зифа Басыйрованың җырларын тыңлатабыз балаларга. Гомумән, безнең музей өчен, безнең район өчен бу бик зур бүләк булды. Музей ул беренче чиратта даими хәрәкәттә булган тере организм. Шул ук вакытта үткән, бүгенге һәм киләчәк хәтерен саклаучы тарихи материалларны тарту урынында. Безнең музей өчен бүтән әйбердә кызыклы дип әйтәс килә. Экспонат булсынмы, фотографиялар, документлар, гәҗитләр, журналлар, китаплар булсынмы, алар барысы да безнең тарихны барлаганда кирәк. Шушы әйберләр аркылы без үзебезнең тарихны барлый алабыз. Без үзебезнең тарихны өйрәнә алабыз. Кем өчендер ул гади әйберләр булса, музей өчен ул бик кирәкле әйберләр. Биредә тупланган һәр экспонат тарихның үзен саклый кебек. Бертөкләп җыелган гаилә, авыл, оешма тарихын барлаганда кичкенә генә тоелган элемент та бик мөһим. Музей хезмәткәрләре әнә шул мөһим эш белән шөгыльләнә. Туган җир өчен янып тора торган якташларыбыз булган вакытта музейыбыз әле тагында байыр дигән теләктә калабыз һәм башка райондашларыбызны да үзләрендә булган, инде кулланышка кирәге чыкмаган, кирәк булмаган әйберләрен, алар бит инде күбесен ташлыйлар, ташламаска музейга китереп бирергә сорыйбыз. Кулга кул тотынып эшләгәндә, битараф булмаганда гына бармаклар арасыннан агып баручы кым төсле тарихыбызның бөртекләрен генә булса да саклап кала алабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Сәлемәтлек 5 жыллыгы дәвам итә. Кышкы каникулларда спорт оешмалары көн сайын дистәләгән кешене кабул итте. Көн сайын 2-3 ярыш узды. Спорт чараларына 3 гыйнвар көнне узган мөселман яшьләре спартакиадасы старт бирде. Төрле районнардан килгән мөселман кардәшләребез 7 спорт төрендә көч сынашты. Спартакиада барышын Фәрида Гайнетдинова күзәтте. Яшьлек универсал спорт залында чараның рәсми ачылышында район башлыгы Альберт Хуҗин, Әлмәт шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Көньяк Көнчыгыш регионы казые Исмәгыйль хәзрәт Сибгатуллин, Мөслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин катнашты. Просто егеттен турында киттен күп бит. Ел буе спорт белән диндә төрле спорт белән шөгыльләнәсе дигән сүз. Сез үзегез инде ул яктан да бит күркәм күрнәк булып торасыз үзегезнең күрше тирәләрдә кардәшләрегезгә, балаларыгызга. Бу көнне Спартакиада уеннарында катнашырга 14 районнан 200-гә якын спорт сөюче кардәшләребез килде. Ярышларның барышын күзәтүче жанатарлар да байтак җыелган иде. Бу урында инде беренче тапкыр түгел, инде ярышкан бар. Хисләргә килгәндә ул инде һәр вакытта позитив хисләр, чөнки кардәшләр белән күрешү, алар белән аралашу, алар белән инде үзебезнең көчебезне сынашу, ул һәр вакытта да инде безгә бер стимул, безгә бер этәргеч булып тора. Ярышлар 7 спорт түрі буенча үткәрелде. Шулай ук викторина бәйгесендә дә мөселман кардәшләребез актив катнаштылар. Уеннарның төп оештыручысы Мөслим районы мөхтәсибәте. Бу инде безнең Спартакиада чаралары 8нче тапкыр шундый масштабта үтә. Бу инде безнең элекке хәзрәтләрдән бирелә, элекке мөхтәсибләрдән башланган чараларның берсе булып тора. Быел инде безнең чарабызда 14 район катнаша, якынча 150гә якын безнең катнашучылар төрле районнардан, төрле төбәкләрдән безгә хәтле килеп җиттеләр. Спорт ярышларының гомуми нәтиҗәләре буенча Мөслим районы командасына тиңнәр булмады. 2нче урынны Сарманлылар, 3нче урынны Актанышлылар яулады. Викторина уеннарында 1нче урынга Тукай районы командасы чыкты. 2нче урын мөслимләргә, 3нче урын Актаныш районыннан килгән кунакларга бирелде. Җиңүчеләргә дипломнар, иганәчеләр тарафыннан әзерләнгән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районда спорт белән шөгыльләнү, сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Кышкы каникулларда актив тормыш алып бару өчен бөтен шартлар да тудырылды. Йөзү бассейны, чаңгы базасы, спорт комплексы гадәти режимда эшләде. Моннан тыш көн сайын төрле спорт ярышлары оештырылды. Хәләф Шәмсетдинов истәлегенә традицион шахмат ярышлары үтте. Ярышларны оештыруда Хәләф абыйның балалары ярдәм итте. Ярышларны ачып район башлыгы Альберт Хуҗин шахмат уенның районда яшәвен алай гына да түгел, киңрәк кулаш ала баруын ассызыклады. Бу турнирыбыз безнең менә популярлашып бараймы? Шахмат буенча безнең әле быел җиңүләребез дә бар. Сезгә әйттеләр микән, муниципаль хезмәткәрләр арасында безнең Спартакиада бара елда. Былтыр бер инде без шахмат буенча безнең район арттан шунда беренче, икенчеләрдә булган булса, быел инде менә без икенче урын яуладык. Ярышны оештыручыларның берсе Айдар Шәмсетдинов әтиләрен онытмаган ветераннарга, ярышларны оештыруда ярдәм иткәннәргә, көчләрен сынап карарга теләп килгәннәргә рәхмәтләрен җиткерде. Хәләф Шәмсетдиновның кызы Луиза ханым истәлекләр белән уртаклашты. Әти мине шахмат уйнарга 5нче класста өйрәтте. Өлкән классларда инде без шахмат турнирларында катнаша башладым. Минем әти кебек шундый җанын, тәнен шахматка бирелгән кеше бар микән? Бик сирәктер ул. Райкомда безнең бар китапханә. Шунда торадыр шахмат тактасы. Кайчан карама, караңгы төшкән инде уже әти шунда кем беләндер шахмат уйнап тора. Ярышларның баш хөкемдәре Наил Хаммадуллин уенның шартлары белән таныштырып китте. Быел турнир 5 номинациядә үтәләр. Балалар, кызлар, малайларга бүленәләр. Хатын кызлар, ветераннар и основной состав. Уйнабыз без 9 тур, швейцарский система буенча. Без монда җыелабыз бөтен районнан шахмат яратучылар аралашырга, бергә рәхәтләнеп шахмат уйнарга. Ярышларда 80гә якын кеше катнашты. Араларында башлангыч сыйныф укучыларда 8нче дистәне ваклаган ветераннар да бар иде. Мин гимназиянең 2нче А классында укыйм. Мин 1нче класстан шахмат белән шөгыльләнә башладым. Теге елны мин катнашып кына карадым. Бу елны җиңәргә тамсанам. Шахмат уйный башлаган мәктәпкә кергән шук, әти мине уйнарга өйрәтте. Потом мәктәптә уйнадым.
Анары Алабуға Укра Кирашында КФУ командасы үшін ойнап жүрдім. Еміне қазір бұйыл Мустимда өтәс турнирға біздің кішіміз сынапқаларға келдім. Ярыш нәтижеләре буенча малайлар, кызлар, иратлар, хатын-кызлар һәм ветераннар арасында иң көчлеләр ачыкланды. Призлы урынны алучыларга турнирның иганәчеләре мактау кагазлары һәм акчалата конвертлар тапшырдылар. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Бүгінгі шулар Мирим Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.